Самауыр тиһәң өйтеле туган тумасаларым бит 8 бала үстек атай әсәйем менән ун була бу бит инде шунан соң әсәйем атай менән бер туган һәң Тайба белән Тайпай дип йөртә. Ул да безнең менән яшәне. Шуңа күрә уның хакында ла Тайпай хакында ла әйтеп китермен онытам харап бирһәгез. Шуңа күрә элек бит гадәттә хәзерге күк һәркем кайтыла ашын йылытып хәзер шулай бит һәркем үзенең тормышы белән элек бит инде самавыр кайнаһа ул самавыр определенный вакыттан һуң һавый бит инде аштыла каганга усак яккас бераздан һуң һавый уган ала булмагандыр инде теге тәртип бар инде бөтәһе лә йыйналмаенса табынга утырып ашау юк инде шундай шуга ашка һуңны ул сәгать булмаһа ла без аны беләйне бит малдан һуң ашарга тиһәң ул вакыты биләде малга тиклем кунак тиһә шуңа күрә самавыр тиһәң гүжәп торган самавыр һәм аны тирәләй утырган үземнең туган тумасам ягъни бер туганнарым күз алдына баса.